Казанның Салауат көпірі тұрақ бистесіндегі күл күзге көрініп кибе. Манда яшәүчеләр күлні махсус киптермиләр микән дип тәшикләнә. Күлдә балыклар да үлә. Проблеманы хәбәрчебез өйрәнде. Вода это же и влажность дает, и красоту. Әле кайчан бу күл су белән тулып тора иде. Тик ул көннән-көн сайыга. Җирле халык шуңа борчыла. Су менә бирдән иде. Чагыштырып карагыз. Былтырдан башлап күл күз алдында берничә метрак сайыкты. Су сайыга, җирле халыкның ачуы кабара. Проблеманың чыганагын тиз тапканнар. Су агып китсен өчен мондагы торбаны тишкәннәр. Бу кемгә ни өчен кирәккән билгесез. Шишмәләрдән чыккан сулар хисабына күл тулана. Тик ул кабат агып бетә. Билгесез кешеләр күздән торбаны тишкәч, язын күлдә су сайыга башлады. Җирле халык проблеманы үзенчә хәл иткән. Су аккан урынны буып куйганнар. Тик күлне киптерергә җыйналар дип куркалар. Якобы захотели осушить это место, завалить землей и построить на этом участке новые какие-то постройки. Суның сайыгуы терелек ияләрендә кысырыклый. Монда су кондызлары, ширәннәр, кыр үртәкләре yerleşкән, балыклар үлә. Документлар буенча бу күл юк. Халык кадастры картасы мәгълүматлары буенча биредә җир участогы, ә сулык водоканал балансындагы гидротехник корылма. Гадәттән тыш хәлләрне кисәтү буенча комиссия карары буенча ел саен планлаштырылган гидротехник корылмаларны чистарту эше үткәрелә. Бу объектта шуңа карый. Водоканалда күлне киптерергә җыенмыйлар дип җавап бирделәр. Ә сулыкны күмү белән экология министрлыгында кызыксындылар. Инспекторлар оператив рәвештә урынга килде. Тикшерү барышында шикаятьтә язылган су объектын күмү факты расланмады. Ясалма сулыктан су агызу өчен су турбасындагы тишек бетерелгән. Хәзер аннан су акмый. Балыкларны саклап калу белән балыкчылык буенча федераль агентлыкта да шөгыльләнә башладылар. Фанис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.